Милли мәдәни мөхтәрият Удмуртияда татар оешмалары арасында иң яше. Татар иҗтимагый үзәге Иман татар яшьләре берлеге Шире гасырлык юбилейларын билгеләсә, мөхтәрият алардан 10 елга яшерәк, оешканына 15 ел. Шул дәвердә ул төбәкләр мөхтәрияттәре арасында иң уңышлы эшләп килүчеләрнең берсе булып танылды. Республикада гомер кичерүче 100 меңгә якын татарның мәнфәгатьләрен югары даирәләрдә яклаучы оешма ул. Мөхтәрият юбилей тантанасына килгән кунаклар өчен очрашулар Ижауның Инҗе балалар бакчасыннан башланды. Милли мөхиттә тәрбия алучы малайлар кызлар белән. Аның мөдире Бриллиант Абдрахманова милли мәдәни мөхтәрият канаты астында оешкан Оккалфак оешмасында җитәкли. Биредә балалар туган телне кичкенәдән дәресләрдә генә түгел, уеннар, халык авыз иҗаты, милли бәйрәмнәр аша өйрәнә, сеңдерә. Кунакларга алар казы мәсе күренешен күрсәтә. Без аларның һәр вакыт ярдәмләрен туйып яшибез. Аларның ярдәмләрен туйып эшлибез. Әгәр дә инде алар безгә шулай ярдәм итеп тормасалар, без инде шушы балалар белән үзебезнең балалар бакчасында бу кадәр эш эшли дә алмаган булыр идек. Милли тәрбия безнең өлкәдә теге татарлар Удмуртияга караганда азрак булса да, ул иң беренче урында тора торгандыр дип әйтәм. Безнең дә шушылай ук татар балалар бакчалары бар. Анда инде безнең татар, менә өч татар, чын татар авылында шушындый ук менә бүгенге күргәзмәдәге шикелле бездә дә шушы иң башта шәҗәрәләр өстендә эшлиләр. Балалар татар телендә чаралар уздыралар. Бу өч татар балалар бакчасында. Һәм инде аннан соң шушы ук авылларда урта мәктәпләр һәм төп мәктәпләр калды инде хәзер балалар саны кимегәнгә күрә 9-нчы класска кадәр генә укыталар. Татар теле дәресләре Аллага шөкер бездә сакланып килә әле. Чын татар теле дәресләре, татар теле укытучыларыбыз бар. Бакчадан мәктәпкә кашандыр милли этнокомбинатлы уку йорты буларак 6-нчы санлының гимназияга урырлыгыбыз иде. Соңгы 1-2 елда читтән килгән кунакларны Хөсәен Фәйзханов исемендәге лицей каршылый. Мөселман балалары дөньяви фәннәрне үзләштерүче мондый мәктәпнең Удмуртиядә генә түгел, төбәкләрдә тиңе юк. Биредә татар теле 2-нче класстан алып атнага 2 сәгать керә. Күптән түгел Казанның үзеннән килеп тәҗрибә өйрәнеп киткәннәр. Якын киләчәктә мәктәпне киңәйтү, яңа бина төзү нияте дә бар. Кунаклар арасында төбәкләрдә эшләп килүче милли мәдәни мөхтәрияттәр вәкилләре. Түгәрәк өстәлдә сүз уртак проблемалар турында бара. Иң беренчесе телне укыту. Мөгаллимнәрдә туган тел дәресләрен кыскарту хисабына кертелгән икенче чит тел бетерлеген әйтеп куандыралар. Татар теле укытучы мәктәпләр саны сизелерлек кимсә дә, Татарстан вәкилләре Удмуртияның бу өлкәдә уңышларын билгеләп үтә. Иң яхшы татар теле һәм әдәбияты конкурсында безнең 6-нчы Габдулла Тукай исемендәге 6-нчы гимназия укытучысы Габдрахманова Расилә, ул безнең призлы беренче урынны лаек булды. Узган елны безнең гармония мәктәбеннән Абдрахманова Эльвира шулай безнең номинацияда җиңүчеләр булды. Әйтергә кирәк, менә шундый укытучылар булганда үзебезнең төбәкләрендә, төбәкләребездәге телдә үзебезнең мәдәниятыбыз, тарихыбыз әлбәттә ул безнең дәвам итәчәк була. Телебез тырышабыз. Сез үзегездә, без үзебездә ул эшне туктамаска һәм ничектер бу эшне тагын да матуррак ясарга. Әлбәттә, хәзерге вакытта без тырышабыз, безнең балаларыбызның лагерьга чакырганда һәрбер регионарга күбрәк квота бирергә. Сүз шулай ук милли теле тапшыруларын саклап калу турында да булды. Федераль милли мәдәни автономия шурасы рәисе Илдар Гилмединов Татарстан оештыра торган милли проектларда актив катнашу кирәк ди. Удмуртия татарлары милли мәдәни автономиясе 7 ел дәвамында грантлар утып килә. Шуның ярдәмендә туган телне милли мәдәниятне үстерүгә саклауга юнәлтелгән 8 проект тормышка ашырылган. Алар халкыбызны бер мәйданга җыеп берләштерә, тарихыбызны таныта, милли үзаңны уята. Касимовлар җыеныгына да 3 ел рәттән гөрли Балезино районының татар авыллары рухи күтәрелеш кичерә. Түгәрәк өстәлдә Илдар Гылметдинов Спартак халык иҗаты йортын саклап калуны үз контролендә тотачагын әйтә. Спартак бүгенге көндә милләттәшләребезне үзенә җыючы үзгә бер урын. 2 ел рәттән анда Татар базар фест заманча мәдәният фестивале уза. Шулай ук грант акчасына һәм халык яратып өлгергән әлеге чараның оештыручысы милли мәдәни мөхтәрият. Аңа төрле яшьтәге кешеләр җыела. Быел төп чарасы гаилә фестивале булып, халыкның күңеленә тагын да хуш килде. Соңгы проектыбызның бер мероприятиесе, бер бәйрәме гаилә фест булды. Менә шушы гаилә фестта без төрле буын вәкилләрен берләштерә алдык һәм
татар телен үйрәнүге зур этәргеш ясый торган бәйрәм булгандыр дип уйлыйбыз. Чөнки менә бу гаилә фест нәкъ туган телебезне гаиләдән өйрәнә башларга кирәк дигән фикерне алга сөрү иде аның максаты. Без үшәннәр һәр вакытта да транспорт кирәк булса да аларга, театрларга да, сабантуйлар вакытында да һәр вакыт алардан һәр вакытта да олардан жәрдәм сорап, олар белән бергә эшләйбез. Олар безгә һәр вакыт безгә ярдәм итеп торалар. Спортта халык йортына зур ярдәмнәр бирәләр, ярдәм итәләр. Транспорт белән булышалар, киемнәр алырга ярдәм итәләр. Һәр вакытта да без бөтен сорауларны олар аркылы хәл итәбез. 15 яш үсмерлек чырыгына сәләтле җитәкче ныклы актив булганда җир җимертеп яңа үрләр яулап чыгыгыз диләр. Кунаклар юбилейның инде тантаналы өлешендә. Безнең аралар үзелми, без бергә эшләрбез. Сезгә саулык, сәламәтлек. Менә шушы төп байлыкны урта тел табып, күмәк эшли белүне югалтмагыз. Безнең яктан инде без грамоталар, мактау кагазлары сезгә шуңа күрә үчләр тапшырам. Ауыллар, районнар, шәһәрләрдә милли тормышны гөрләтүче акцияларга Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан фән һәм мәгариф, мәдәният министрлыклары исеменнән бүләкләр тапшырылды. Бу очрашу нигездә эшлекле форматта узса, юбилей тантанасы халык белән киләсе елның февраль аена тәгаенланган. 15 ел гомер тиз узып китсә дә, ул бик күп. Нихәтле оешмалар 4-5 елдан соң халык мәтәшләй бит. Дәүләтеп кенә башлап җибәрәләр эшләрен, әкертен-әкертен, я финансирование туктатыла, я җитәкчесе табылмый, менә Ирек Илгусый башлап җибәргән иде, үзе киткәндә, үзе урына кеше куеп калдырды, һәм инде бик, мин үш әйтәм инде, удачный дип әйтик, уңайлы кешене куйды, һәм инде эш дәвам итә шулай иттем. Һәм инде шул 15 еллыклар һәр вакыт кабатланып та сынаулар булса, 15 кенә 30 да булсын, 45 да булсын, бу дөньяда бәбездә мәңгелек түгел, әмма безнең милләтебез яшәсен иде. Давай инде кафа бүләк итәбез, инде кафа бүләк пар, бик килешәбез, кафаклар матурлык, һәммәсе Кышчыклар милли күлмәкләрдән берләре үзен кыю тутса, нәни асылташларның койсыларының күзеннән энҗе яшьләрдә кыйылып ала. Янәшләрендә әниләре басып торса да. Хәйр, талантларын күрсәтүдә берсе дә сынатмый. Сайлап алу турына гаилә белән әзерләнгәннәр. Оештыручылар бәйге кысаларын киңәйтә. Катнашучыларны кеше яшьтән кызыксындырырга ниятли. Чтобы маленькие девочки тоже с маленького возраста уже смотрели на старших. Балалар кичкенәдән зурларга карап үрнәк алсын, гореф-гадәтләребезне өйрәнсен, мәдәни мирасыбызны белеп үссен, алар буыннан буынга тапшырылсын. Бу бик кирәк. Иман татар яшьләре берлеге эшләп, бу бик кирәк. Иман татар яшьләре берлеге эшләп килгән дәвердә шуңа юнәлеш тота. Татар кызы бәйгесе 9-нчы тапкыр оештырыла. Дәгъва кылучыларны башта анкеталарына карап сайлыйлар, аннары кастингка җыялар. Төп шарт татар телен белү. Теләге булганнарның шок тыена шул киртә була да. Быйыл кызлар сон ягыннан кайтыш, әмма барсы да туган телдә шартлатып сөйләшүләре белән сокландыра. Минем телем татар теле. Мин татарча сөйләшәм. Һәм үземнең милләтемә мин татарча эндәшәм. Кастингка килүчеләрнең барысы да иҗау югары уку йортларында белем алучылар. Бу яктан медицина академиясе кызлары актив. Гөлия Илаева катнашырга 1-2 ел кызыгы бери. Моңа кадәр укуга бирелгәндеге вакыты тыгыз булып туктатып килгән. Бу конкурста мен опамда катнашкан идем 15-нче елда. Һәм инде опага карап, кызыгып, янып киттем. Без сәхнәдә татар кызының сафлыгын, чисталыгын, гореф-гадәтләрен белә торган кыз итеп күрсәтергә тиеш. Дәресе уже катнашып карады, безгә килеп сөйләй, без кызыгабыз, безнең дә ул учакта кайнысы килә башлай, безнең дә үзебезне сынап карасыбыз киләбез, шуңа күрә монда килдек. Географияның шикле булуы финанс кыенлыклары белән бәйле. Оештыручыларның башка шәһәр районнарда кастинг уздырып, онда яшәүче кызларны да тартасы килә, әмма мөмкинлекләре юк. Дәгъва кылучылар булса да, аларга 3 ай дәвамында атнага 2 тапкыр ижауга мастер-классларга килеп йөрергә туры киләчәк. Иганачылар табу җиңел түгел. Бу юлы балалар белән эшләр белгечләренә җәлеп итәргә туры киләчәк.
Хәйер, бұл өлкәдә үзләренең тәҗрибәләре бар. Гөлнара Шәйхмәтова Қазанда балалар өчен оештырылган милли җәйләүләрдә әйдәман булып эшләгән. Кастингтә катнашучыларның барысы да ярым финалга узды. Финал үзе 20 мартка билгеләнгән.